Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Алкинда булдым инде. Алкинда анда төрле эш генә эшләттеләр безне. Учеба было немного. Орманнан даже утын ниләр ташыттылар. Эштә булдык. Без шуннан киттек нигә. Малоннарга, вагоннарга утырып, нигә Украинага җибәрделәр безне. Украинада барган чагында төрле йортлар аша үттек. Анда 5 кыры бетергәннәр инде, только калган иләр. Морҗалар утырып калган, расты. Иләр ярып үткән инде, шундый җирләрдә үттек. Аннан барып туктадык нигә. Харьковта төштек, шунда бездә шунда сугыш башланды инде. Наступление барган чагында хәзер нидән снарядтан осколочное ранение булды минем. Хәзер шунда осколочное ранение алгачын хәзер мин кайтырга кирәк бит. Алга таба киттем хәзер үрмәли генә бардым. Сокырда кирән чакыр ул. Чакырда аста суга. Шунда мин төшәлмәдем. Шунда ятып калдым и памятны югалттым. Память югалды. Мине кем алып китте? Кем алды? Бер нәрсә дә белмим. Шуннан госпитальгә барып кирсәм, шунда ушка кирдем. Шунда операция ясадылар. Операция ясадып, иттеләр, чыктылар да хәзер безне завтрга кирәк. Кем тяжело раненый алган. Аларны дәрше җибәрәләр җиракка, Башкирияга кайттым. Анда почти 6 ай яшәдем. Ранение белән. Ранениедән неттеләр, өйгә кайтар җирләр, өйгә кайттым мин. Ранениеләр бикләнде. Хәзер мине кире алып китәләр нигә. Эләктем нигә Алкинга. Мин октябрьнең 25-ндәме? Әйе, авылга кайттым. 25-ндә мин кайттым әле. Шуннан авылда эшли башладык. Что бы вы хотели пожелать нашему поколению? Минем теләгем шундый. Балаларга әйбәт укысыннар. Балалар берсе нитеп, яратып, ирешеп, анасын ана итеп, туган итеп яшасыннар. Мин балаларга шундый нинем бар. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.